Татарстан президенті Рүстем Минниханов республика сәнәгатен үстерү буенча киңәшмәдә тотрыклы эш һәм предприятиеләрне үстерү төп максат дип белдерде. Кичә ул Казанның Дары заводында узды. Предприятиенең тотрыклы эше өчен Рүстем Минниханов хезмәт коллективларын саклап калуны төп бурыч дип атады. Бигрәк тә бу квалификацияле кадрларга кагыла. Шулай ук президент импортны алыштыру мәсьәләләренә игътибар итәргә өндәде. Бу комплектлау җайланмаларын алмаштыруга гына түгел, предприятиеләрне яңа кирәкле продукция белән тәэмин итүгә дә кагыла. Казан Гипрония авиапромның элекке җитәкчесе Борис Тихомиров истәлегенә кичә Казанда барельеф ачылды. Аны Тихомиров җитәкләгән предприятие үзәгендә урнаштырганнар. Уланда 1970 елдан бирле эшли. Аның җитәкчелегендә предприятие илнең алдынгы проект фәнни тикшеренү институтларының берсенә әверелә. Борис Тихомиров 2 ел элек вафат булды. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы президенты Рүстем Минниханов та катнашты.